Хәйрле көн, Татарстан! Безне шушы минутларда телевизор экраннары шакыраучы һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш кенә теләп калабыз. Максат итеп куйган һәрбер эшегез уң булсын. Сезне Тур эфир студиясында сәламлим мин, Ойзилә Батырханова. 11 февраль иртәсен гүзәллек турында сөйләшүдән башлыйк әле. Кайсы гына иҗат әһле хатын-кызның гүзәллегенә сокланып, аңа мәдхия укымады икән. Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, ә җир йөзенең гүзәллеге хатын-кызларда. Күптән түгел башкалабыз Казанда Татарстан шибәре 2021 бәйгесе узды. Аның җиңүчесе 18 яшьлек Динә Юнысова бүген студиябыз кунагы. Динә, исәнмесез? Хәерле матур көннәр сезгә. Исәнмесез, хәерле көн. Әңгәмәбезне башлаганчы, сине инде безнең тамашачыларыбыз белән таныштыру нисбәтеннән Татарстан шибәре 2021 шушы тантаналы бәйгедән берникадәр видео үзек карап китик әле. Әйдәгез, карыйбыз. Корона Мисс Татарстан переходит к новой Мисс Татарстан. Это Дина Юнусова. Бер кочак чәчәк бәйләмнәре, алкышлар һәм әлбәттә Татарстан шибәре дигән дәрәҗәле исем. Динә, бу мизгелләрдә нинди хисләр кичердең? Бу видеоны карап, төнәгенә булды ки, бу мизгелләр икәтне узып китте. Аңлатмак теләсәм дә, минем хисләр аңлатылмаслык. Мине теш-тештә кебек иде ул. Мин әлдә ышанып бетмим, мин шундый титул белән җиргәнмен. Мин Татарстанның шибәре булганга ышанмыйм әлдә. Менә шунда басып торганда, сәхнәдә басып торганда, кемнәргә иң беренче чиратта рәхмәт сүзләрен җиткерәсең килде синең? Иң беренчедән мин әти белән нигә әйттем һәм тамыркатка ватлыйм. Әтием, әниемгә зур рәхмәт. Алар миңа биргән тәбрия өчен, мине үстергән өчен, мине кеше ясаган өчен. Һәм инде зур рәхмәт конкурсның организаторларына. Алар бик тә безгә күп белем бирделәр, тырыштылар бу конкурсны үткәрергә һәм бик тә матур булды ул конкурс, Аллага шөкер. Синең белән якыннан танышып китик әле. Син үзең кайсы яклардан буласың? Мин үзем Шыгырдан авылыннан, Чувашиядән, мин Мишәр кызы. Кайларда укыйсың, Динә? Укыйм мин Казанский федеральный университетта, юридический факультетта, беренче курста. Беренче курста, димәк. Аңлашылды. Ә менә бу бәйгедә катнашу сиңа иң беренче чиратта нинди мөмкинлекләр ачты? Белүемчә, бу бит әле синең беренче тапкыр шундый зур дәрәҗәле бәйгедә катнашуың. Әйе, беренче конкурс һәм Аллага шөкер нинди җиңү булды. Икәтне генә үтсә дә, зур мөмкинлекләр минем тормышымда ачылды. Иң беренчедән яңа кешеләр. Кешеләр минем тормышымда бик тә мөһим. Икенчедән инде бик тә зур җаваплылык булса да, минем хәзер бар мөмкинлек үзгә кызларга күрсәтергә, үземнең пример белән нинди ул булырга тиеш татар кызы. Һәм мин бик тә тырышам, Алла теләсә, достойный пример дип әйтим мин рус телендә бирергә үзгә кызларга, Алла теләсә. Бәйгенең башыннан азагына кадәр менә без хәтта видеода да карап баралабыз. Син үз-үзең булып калдың. Монда минем әйтәсем килә, бер нинди кылану, ниндидер бер ясалмалылык юк иде. Син менә ничек бар, үзең шулай чыктың һәм инде жюри әгъзаларының мәхәббәтен яуладың. Жюри әгъзаларының һәм тамашачыларның. Әлбәттә, мин уйлыйм, алай булды. Мин тырышмадым җиңәргә. Мин сәхнәгә чыктым һәм удовольствие алдым дип әйтим инде. Мин әти сүзләрен исемдә иде минем. Әти миңа әйтә, ул гел матурлык ул иң кирәге түгелдер. Иң кирәге ул акыл һәм тәртип. Һәм мин шул сүзләрне исемә тотып, сәхнәгә чыктым һәм күрсәттем үземне. Күңел матурлыгы. Да, күңел матурлыгын әйе. Менә әтиең турында искә алдың. Белүемчә, безгә мәгълүм булганча, әтиең синең әлеге бәйгедә катнашуыңны җиңәш кенә белгән икән. Ни өчен моны азакка кадәр сер итеп сакладың? Әллә бу тәрбиядән киләме икән? Дөрестән әйткәндә, миңа бик тә авыр иде качырырга дигән. Әти бит, әти кеше ул. Һәм мин әйттем, мин студентлар концертына катнашам дип әйттем мин. Шарак мин репетицияларда идем. Алай булды ул, әйе, тәрбия өчен. Каршы килде ул синең әлеге бәйгедә катнашуыңа? Ул каршы килмәде, ул бит белмәде. Мин әйткән булсам каршы килә иде. Әти ул минем әйтәм бит, матурлык өчен итми ул. Ул тәртип һәм акылдыр. Һәм конкурс кырсатыларны ул бик тә алай серьезно воспринимать итми. Анырга алар бик тә кирәк түгел дип уйлый ул. Хәзер инде җиңү булгас, әтинең башта шок иде. Ул шалмады тоже. Збада кыскырып җибәргәс кенә, безнең кызыбыз җиңде дип әти башын кашыды да. Ул үзе сөйли, мин аңламам, нәрсә булдыдыр. Аннары хәзер инде минем бә горурлана һәм мин нәрсә эшләгәнне бөтен әйбердә минем өчен зур поддержка, зур терәк ул. Ул миңа әйтте, телефонга звонит иткәч, бик тә җылы сүзләр. Мин сине бик яратам дир һәм синең белән бик тә горурланам дир. Үзенә
Шуны мнение салмаштырды Аллага Менә шөкер. бит нинди кирәкле мөһим сүзләр әйеме Әйе. һәрбер кыз бала өчен. Син хәзер барлык Татарстан кызларына үрнәк. Һәм шушы минутларда син аларга мөрәҗәгать итә аласың. Менә иң беренче чиратта син аларга нәрсә киңәш итәр идең? Беренчедән мин уже әйттем инде, бик тә зур җаваплылык дип, яны сизәм. Һәм кызларга әйтмәкелим, иң беренчедән үз-үзегез булып калырга. Һәм үзегезне, целегезне достигать итәргә дип әйттем инде. Һәм кенттәшләргә шулай берне нәрсә аларны шул целгә алып килә. Һәм курыкмаска. Мин куркам булсам, сүздән, кеше сүзеннән, әтинәстә уйлый дип, мин ул конкурска бармый идем. Һәм курыкмаска, үз-үзегезне яратырга һәм кентә үстерергә үз-үзегезне иң беренче. Шулай гына без наверное бәхетле булабыз. Шулай итеп кенә уңышларга ирешеп була. Әйе, Дөрес да. бит, әйеме? Динә, син Мәскәүдә стилист белгечлеге буенча белем алгансың икән, әйеме? Һәм инде менә хәзер игътибар итәсеңме? Хәзерге яшьләр ничек киенә? Ничектер, беләсеңме, бу инде хәзер замана теле белән әйтсәң оверсайз, ягъни инде монда инде теге капчык кебек асылынган киемнәр кияләр безнең кызлар. Менә син моны үзгәртү эшендә нәрсәләр тәкъдим итәр идең? Umuman үзгәртәсең киләме менә хәзерге стильне? Әлбәттә, мин стилист булып эшлим 3 ел, һәм миңа Аллага шөкер бик тә ошый эшем. И минем задача кызларның матурлыгын күрсәтергә һәм аларны аңлатырга алар матур икәнен кием белән. И да, бывает, конечно, что если кыз кия, если кыз кия капчык кебек киемнәр ара килешмәскә булдыра. Но если ул ара килешә һәм ул аны сайлавы, кисен, если ул аны отражает, инде һәм мин шулай уйлыйм. Если кызга ошый ул кием, аларга үзенең аның кайфын күрсәтә. Менә сез менә сәхнәдә шундый матур татар киемнәрендә йөрисез, әйеме? Менә шундый киемнәр кертәсең киләме синең? Көндәлек тормышка. Бик тә киләм. Бик ата минем тесем матур иде, зәңгәрте. Минем яраткан тес миңа эләкте. Бик яхшы. Белүемчә, син әле психология буенча да бик күп китаплар укыйсың икән, әйеме? Әйе. Мин бик тә яратам китаплар. Безнең бик тә зур библиотека. Авылда, Шыгырдан авылында безнең 2000 китап. О, субханалла. Шулай итеп, китаплар укып, күңел гүзәллегеңне байтып, менә шулай итеп зур конкурсларда, зур бәйгеләрдә җиңүләр яулыйсың. Динә, бик зур рәхмәт сиңа шушы матур иртәңне безнең белән башлаганың өчен. Әлбәттә, инде менә бу җиңү соңысы булмасын. Алга таба сиңа бик зур уңышлар теләп калабыз. Алга таба син әле безнең Россия күләмендә Татарстан горурлыгын яклаячаксың бит, шулаймы? Алла бирсә, барырбыз. Әйе, уңышлар сиңа, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, китап уку кешене гүзәл итә, аның эчке дөньясын байта. Алдагы минутларда китап ачтым сәхифәсен карарга тәкъдим итәбез. Мин сезгә бүген үзебезнең 2 җыелма турында сөйләмәкче булам. Аларның берсе кошлар, икенчесе агачларны җыелмалары. Әлеге төр карточкалар безнең бик ихтыяҗ зур аларга. Моңа кадәр инде хайваннар, саннар, төсләр, формалар дигәннәрен чыгарган идек. Әлеге карточкаларда безнең фоторәсемнәр урын алган. Үзебездә яши торган һәм үзебездә сирәк очрый торган берничә генә төрле кош алынды. Гомумән шактые үзебездә. Әйтик, саескан, тукран. Бу инде безнең шушы Казан тирәсендә һәм Чувашия Республикасы тирәсендәге урманнарда, паркларда төшерелеп алынган фотолар. Каян чыгып шулай дип әйтәм. Бик күп фотоларның авторы фотограф Ксения Богданова. Әлеге карточкаларда безнең якта яшәүче кошлар да бар, һәм берничә генә экзотик кош та бар. Алары да шулай ук безнең якта яши инде аның. Кайсы бер кешеләр шәхси зоопаркларда, мондый зоопаркларда андый кошларны тоталар. Менә берничәсен генә карыйк. Менә тукран. Ул шундый нәни икән, кечкенә икән, без аны рәсемнәрдән зур кош дип күрергә ияләшкән бит инде. Монсы үрмәләш. Шулай ук безнең якта яши торган. Саескан. Шәүлегән, шундый матур кош. Һәм әле бу кошларның аталары белән аналарының төсләре бер-берсеннән аерыла икән, кыяфәтләре белән. Ата кошлар матуррак була икән. Аккош. Торналар. Менә монысын күрсәтәсем килә, бик матур. Кошлар турындагы җыелманың авторы, кошлар җыелмасының автор төзүчесе Эльвира Сафина. Ул безнең галимә дә, шигырьләр авторы да. Әлеге җыелмалардагы кайсы бер шигырьләр аның үзенеке. Кош исемнәре 3 телдә бирелә. Урысча бирелә, татарча бирелә һәм инглиз телендә бирелә.
Агачлар. Агачларны Эльвира Кыямова төзеде. Монда 10 агач җимеш бирә торган агачлар, 10 агач җимеш бирми торган агачлар. Менә имән, буларны карарга кирәк инде, әлбәттә. Ерактан төшергән вакытта агачны без бүтән килеш күрсәтәсебез килә икән, аның яфракларын, җимешләрен бөртекләп карап булмый. Ерактан агач булып күренә инде ул безгә. Шуңа күрә без карточкаларда фрагментлар итеп аларның бер өлешен бирдек. Балаларга, аңларга, күрергә, танырга җиңелрәк булсын өчен. Әйтик, менә кайын, карагыз әле шунда матур. Юкәләр, өрәңге. Шундай агачлар, шулай ук артында без аның файдасын да, кайда үскәнен дә, нәрсәләргә хезмәт иткәнен дә беләбез. Һәм шулай ук әти-әниләр белән утырыпмы, абый-апалар белән утырыпмы, бергәләп шушындый биремнәрне дә эшли алабыз. Әлеге карточкалар безнең яшь укучыларыбызга да, нәни укучыларыбызга да, аларның әти-әниләренә дә, тәрбиячеләргә дә ошар дип уйлыйбыз. Яшьлек диләр үзе гүзәллек ул. Беләм аның шулай икәнен. Гүзәллек ул, әгәр үз иңендә алып барса заман җилкәнен. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында без сезне тырыш, актив Татарстан яшьләре белән таныштыруны максат иттек. Чираттагы кунак кызыбыз да югары уку йортында белем ала һәм актив студент тормышы белән яши. Ә күптән түгел ул Татарстан Республикасының ел студенты бәйгесендә медиа өлкәсендәге казанышлары өчен зур бүләккә ия булды. Таныш булыгыз, Казан Федераль университеты студенты Талия Төхвәтуллина. Талия, сәлам. Хәерле иртәләр. Хәерле иртәләр, хәерле көннәр. Университетта гөрләп дәресләр бара, Талия телевидениедә. Хәер, син инде яшьләй уку белән эшне бергә алып барырга өйрәнеп беткәнсеңдер. Чыннан да мин укуның беренче көненнән үк эшли башладым һәм миңа инде бүтән төрле була ала да шикелле түгел. Мин Арчадан Казанга күчеп килгәннән үк мине Шаян ТВ каналына чакырдылар һәм мин эшли башладым. Монда кайбер вакытта инде укудан китергә туры килә, ләкин мин укуда да, эштә дә, бәйгеләрдә дә бөтенесендә актив катнашырга тырышам һәм әлегә булып чыга бугай. Җитешеп була димәк, әйме? Аллага шөкер. Статистик мәгълүматларга күз салсак, Россия югары уку йортларында белем алучы студентларның 51% уку һәм эшне бергә алып бара икән. Аларның инде 54% финанс хәлен яхшырту өчен эшләгән булса, 28% тәҗрибә туплау өчен. Талия, менә синең төркемдәшләреңнең арасында да ничә проценты хәзерге вакытта эшли? Мин журфакта укыйм һәм гомердән шулай булган. Журфакта укучы студентлар алар эшлиләр параллель рәвештә һәм минем группадашларым да шулай ук инде гәҗитләргә язалар, радиода эшлиләр, телевидениедә эшлиләр. Шуңа күрә мин теге эшләүне сәер шикелле дә түгел ул минем өчен. Журналист шул нәрсә белән уңайлы, без бит идән торып та яза алабыз, мәсәлән. Без телевидениедә эшләсәк тә, төннәрен статья, мәкаләләр яза biz da аларны җибәрәбез. Шуңа күрә минем группадашларым да эшли, үзем дә эшлим һәм журфакта анда практикада күп. Безгә көн сайын баш мөхәррирләр киләләр, безгә килегез, гәҗитләргә языгыз диләр. Журфакта укуның иң зур плюсы дип әйтим инде, ул бик яхшы практика. Димәк, инде тырышсаң, укып та, эшләп тә була. Әлбәттә. Әнә шул тырышлыгың сине Казан Федераль университетына укырга керергә дә мөмкинлек биргән бит, әйеме? Миңа шундый бәхет елмайды. Минемчә бу чыннан да бәхет. Мин 10нчы класста булганда беренче тапкыр Әйдә ТНВ-га дигән бәйге үтте. Анда минем дус кызым катнашты. Һәм мин 10нчы класста укыйм. Минем инде алда зур максатлар тора. Һәм мин дә бу бәйгедә катнашачакмын һәм мин анда җиңәчәкмен дип Үз алдыңа максат куйдың, бер ел алдан инде үземә әйтеп куйдым. Һәм бу бәйгене игълан иткәч тә мин тиз генә заявка тутырдым, видео язмалар төшердем һәм менә Казан Федераль университетында бушлай укыйм, бу ТНВ каналының гранты.
Біз енді сені тамашашылар белән таныштырганда ук әйтеп узган идек, син ел студенты бәйгесендә катнашып, медиа өлкәсендә зур уңышларга ирешеп, җиңү яулагансың, шулай бит. Яшь журналист буларак нинди темаларны яктыртырга тырышасың? Мин әле бәлки үземнең яшемә каратадыр инде, мин күңел ачу темаларын күбрәк яктыртам. Татарча уикенд. Минем яшьләр тукталышында мин Татарча уикенд дигән сәхифә алып барам. Монда инде яшьләргә кая барырга, ничек итеп ял итәргә, кайда кызыклы, кайда файдалы, менә шундый темалар күтәрәм һәм шулай ук Ялкын журналына язам. Мин монда да социаль челтәрләр турында язам, яшьләрнең тормышы турында, үзем нәрсәдә койным, үзем нәрсәне беләм, шуның турында сөйлим. Бәлки кайчанда булса мин җитди журналистикага күчермен, ләкин әлегә бу минем өчен иң уңайлы формат. Ә нинди проблемалар? Шулай да бардыр бит инде ниндидер син проблемаларга кагылып узган мәкаләләрең бәлки? Әлбәттә проблемалар бар. Мин шул социаль челтәрләрне, мәсәлән, шул ук TikTok турында язган идем. Мин ул яз көне карантин алдына булды. Ул вакытта бөтен олылар нәрсәсен ул TikTok, нәрсәгә ул кирәк дип вакытларын бушка үткәрәләр дигәннәр иде. Хәзер безнең бөтен министрлар да TikTokта, министрлар гына түгел, бөтен министрлар TikTokка күчәләр. Һәм мин инде аны шул вакытта ук яздым, шул вакытта ук яшьләрнең олыларның фикерләрен җыйдым. Һәм гомумән яшьләр алар үз алдында зур максат куялар, олыларга барыбер алар ниндидер югалган поколение дип аларны шулай дип атыйлар. Миңа калса бу бөтенләй алай түгел. Һәм мин яшьләр турында сөйләргә яратам. Алар чыннан да безнең бик актив, алар белән горурланырга була. Син бит инде Казан федераль университетының журналистика факультетында белем аласың. Һәм менә әйтеп китче, хәзерге заман татар журналистикасының аның урыны нинди һәм инде нинди үзгәрешләр көтелә алга таба? Хәзер татар журналистикасы һәм гомумән татар дөньясы ул яңадан трендка кергән минемчә. Шуннан да хәзер милли костюмлар да бик матур киеп йөриләр. Мәсәлән, кызлар, яшь кызлар карап тора, мин урамда гына йөргәндә дә алар ниндидер милли элементлар стилер киемләренә. Хәзер татарча сөйләшү, комил татарча сөйләшү бу модада. Татарча открыткалар ясау бу модада. Һәм шуңа күрә татарча журналистикасы да миңа калса ул күтәрелә генә, ул юкка чыкмый. Хәзер татар журналистикасы ул бик актив рәвештә интернетка күчә. Хәзер YouTube каналлар, шулай ук TikToклар, Instagramда контент бик күп. Шуңа күрә татар журналистикасы ул рус журналистикасыннан да, инглиз журналистикасыннан да бер дә артта калмый. Моны күрергә генә кирәк. Кайбер кеше моны игнорировать итә махсус. Юк, татар журналистикасы ул кызык түгелдер дип. Ләкин бу бөтенләй алай түгел. Шул кадәр яхшы контент бар хәзер. Талия, менә сиңа хәзер 21 ме, 22 ме ялгышсам әйтерсең? 19. 19 гына сиңа. Менә сиңа 19 яшь һәм син хәерле көн Татарстан тапшыруында кунакта Туры эфир студиясында утырасың, әйме? Менә бер 10 елдан танылган журналист Талия Төхвәтуллина килер, әйме? Тагын янә дә шушы студияда Алла бирсә, әйме? Һәм менә син ул вакытка, менә шу 10 ел алга таба, әйме, нинди максатлар куясың үзеңә? Дөресен әйткәндә, мин максатлар турында сөйләргә яратмыйм да түгел. Бу татарларда гомумән шулайдыр, теге нәрсә турында хыялланасың, аны әйтмичә торырга. Минем тагын бер югары белем аласым килә. Мин берәр федераль каналда практика үтәсем килә. Мин үземнең киләчәгемне Татарстанда күрәм. Һичшиксез шулай булыр, әйе. Ләкин менә федераль каналда да эшләп карыйсым килә. Талия, бик зур рәхмәт сиңа иртәңне шулай безнең белән башлаганың өчен. Алга таба сиңа зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Көнегез якты хыяллардан, зур максатлардан башлансын. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә хәерле көн теләп саубуллашабыз.